Яңа Шишмә районында дуңгызларның Африка чумасы шығанағы ашықланған. Вирус үлген қабан дуңгызында табылған. Оннан артық тракпунктта малларны қорқыныш йығыш таралудан нишік сақлап қалырға. Йырт хайуаннарын вақытсыз шалған үшін хужаларына компенсация төлеу белгіленген. Толарақ келесі сюжетта. 100 шақырым зона күзетуге алынған. 13 ауыл айрыша қорқыныш зонада. Россельхознадзор хезмәткәрләре Яңа Шишмә районы авылларында саклану чараларын күрергә чакыра. Районда дуңгызларда йогышлы Африка чумасы шире ачыкланган. Африка дуңгыз чумасы кеше өчен куркыныч түгел. Тик безнең һәр кайсыбыз аяк киеме табаны аша ширне таратучы була ала. Шуңа күрә зарарланган хайван табылган урыннан 10 чакрым радиуста хәзер махсус зона. Анда барлык йорт дуңгызларын тикшәләр. Йогышлы авыру аларга бик куркыныч. Бу ширгә каршы вакцина яки дарулар юк. Терлекләрне ничек сакларга икәнлеге ветеринария хезмәткәрләре тарата торган белешмәләрдә күрсәтелгән. Нужно проводить термическую обработку. Маллар азыгын эшкәртеп бирергә кирәк. Абзарларга кергәндә чыкканда киемне алыштыру мәҗбүри. Дуңгызларда шир билгеләре беленсә, тән температуралары күтәрелсә, үзләрен тынычсыз тотсалар, мал табибларына хәбәр итү сорала. Красновидово аучылык хуҗалыгында аучылар үле кабан дуңгызын табып алган. Анализлар диагнозны раслаган, дуңгызны яндырганнар. Шунда ук йыгыш таралу мөмкинлеге булган территорияда санитария постлары җәелдерелгән. В Новошмесском районе, в Альметьевском. Әлмәт Түбән районнарында урманнарга керү тыелган. Шәхси сектордагы дуңгызларда Африка чумасы йыгышы ачыкланмаган. Шулай да йыгыш таралудан барлык саклык чараларында күрү сорала. Ширле хайваннар юкка чыгарылырга тиеш. Башлангыч бәяләүләр буенча уннарча мал зарарланган. Хуҗаларына компенсация билгеләнә. Элегрәк Африка чумасы Зәй һәм Алабуга районнарында ачыкланган иде. Инна Данилова, Ләлә Зайнуллина, Сергей Павлухин, Татарстан яңалыклары.